Дуслар туганнар белән мин гел татарча сөйләшәм. Бу Шаян ТВ каналы уздырган Сәйлән фестивале җиңүчеләре. Бүген алар башкарган җырлардан тупланган җыентыкны журналистларга тәкъдим иттеләр. Конкурс 3нче ел рәттән уздырыла. Ул балалар дөньясында, бакча мәктәпләрдә сабыйлар өчен җырларның кытлыгы зур вакытта башлана. Максаты нәниләр өчен җырлар иҗат итүче шагыйрь һәм композиторларны барлау, балалар репертуарын татар җырлары белән баету була. Бу зур байлык дип әйтеп китәсе килә. Чөнки фестивальләр бик күп безнең республикабызда, балаларга бик зур игътибар бирелә. Менә аларга татар телендә җыр, махсус балалар өчен язылган җырлар табу бүгенге көндә бик авыр дип әйтсәк тә дөрес булыр. Инде аранжировка ясатканда, минусын эзләгәндә тагын да кыенлыклар туа. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Шаян ТВ каналы әлеге бәйгедә җиңгән җырларга аранжировка ясата, клиплар төшерә һәм дөньяга таныта. Китапка 2 елда иҗат ителгән җырлар кергән. Аны 1000 дә бастырганнар. Шулай ук Сәйлән фестивалендә җиңгән балаларның җырлары аерым альбомга тупланган. Жюри фикренчә, бу балалар өчен зур табыш, тик нәниләр өчен җыр язу җиңел түгел. Бу конкурста да йөзләгән музыкаль әсәр арасыннан ел саен 5-сен генә сайлыйлар. Советлар чорында балалар өчен татарча җырлар җитәрлек иде. Хәзердә шул нәтиҗәгә ирешергә телибез диләр. Шундый заман килеп җитте, беләсезме, менә эстрадада бушлык балалар өчен, эстрада бушлык, менә заманында бар иде, язалар балалар өчен. Шул Советлар Союзы биткәч, балалар өчен беркем дә язмады. Хәзер заманнар үзгәрде. Ритм башка, гармония башка, тематика һәм башка. Аның турында җырлар юк. Шуңа күрә бу бик кирәкле, күптән кирәк инде дөресен әйткәндә. Әлеге китапларда балачак җыры бәйгесендә җиңгән авторларның җыр текстлары һәм әлбәттә ноталар тупланган. Үзегезгә теләгән җырны менә шушындагы махсус QR-код буенча табарга була. Һәм шунда ук җырның видеоклипы һәм фонограммасы да чыга. Җыентыкларның балалар өчен генә түгел, укытучылар өчен дә файдасы зур. Җыр дәресләрендә, музыка мәктәпләрендә кулланырга була. Татарстан районнарына таратканнар инде. Балаларга җырны өйрәтер алдыннан иң башта демонстрация дип әйтәм, иң беренче күрсәтергә кирәк. Син ничек итеп сыйфатлы итеп күрсәтәсең, ул шунхәтлек баланың күңеленә кирип кала. Шуннан соң ул аны бәлки өйрәнәсе килә. Балачак җыры конкурсына гаризаларны авторлардан 30 апрельгә кадәр кабул итәләр. Җиңүчеләрне 50 000 сум премия көтә. Җырлары шундый җыентыкта басылып чыгачак. Тиздән әни йолдызлар Казан мәктәпләрендә дә чыгыш ясый. 22 апрельдә Казанның кооператив институтында балачак җырының хәйрия концерты була. Инзилә Хөсәенова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.